Миңа инде күптәннән теге язучылар арасында йөргәч, җырлап, биеп дигәндә йөргәч, син күптәннән язучы дип белгән идек бит без сине, диделәр, әйе бит. Шуннан тормыш тәҗрибәсе дә барлыкка килде инде. Дөнья кичелде инде. Күп йөрелде, күп кеше белән аралаштык бит инде. Әйе, күп гамәлләр кылдык дигәндәй. Ниндидер менә шушы артистлар арасында йөрү, алар турында күбрәк язу нияте туды менә шундый. Аларны турында язучы юк. Беләсеңме, альбомнар чыга, теге фотоальбомнар чыга, зур президентлар белән янәшә төшәләр, тегесе белән төшкән, монысы белән төшкән. Бик зур кеше булган кебек күренәләр, ләкин алай гына кешенең күңелендә кешене ачып бетереп булмый. Аның холкын, аның характерын әйбәт ачып салып булмый. Менә ул ягы юк, кешелеге юк менә. Бу өлкәдә күп язган кеше юк. Әйтик, повестьлар язучылар турында, үзләре турында повестьлар язучы юк. Әйтик, артистлар турында, мин дә артистлар арасында күп аралашканга күрә, мин алар турында күп беләм. Кем ничек яши, ничек уйлана, ничек газап чигә, аның тормыш юлы. Теге биш татар группасы белән дә йөрергә туры килде бит. Мин аларның җитәкчеләре идем. Равил абый әйтә, син бул безнең җитәкчеләре, җитәкчебез. Чөнки без сәхнәдә кыланыбрак уйныйбыз, арттырыбрак уйныйбыз, рольләрне уйныйбыз. Без килештерәбез, әлбәттә. Әмма ләкин менә концерт куйган вакытта, концерт куйган вакытта алып баручы кеше алай кыланырга тиеш түгел. Безнең кебегрәк түгел. Ничектер менә турырак, әллә ни кыланмыйча, менә шушындыйрак җыеп алып барып, әле бит оештырасы бар концертларны. Менә синең кебек кеше кирәк, диде. Һәм мин аларны йөрттем. Безнең мәзәк театры, әйтик, алар биш татар группасы, Равил Шәрәфи, Хәлим Җәләлов, Рәшит Сабиров, әйбәт, Рәшит Шамкай, мин, менә бишенче, биш татар дип аталган менә дигән төркем бар, менә халык карап тора, алар дөрес сөйлим дип уйлыйм, алар әйе дип торалар әнә. Аларны да тыңладык, әйме, аларны да күрдек, аларга да сокландык, шаккаттык, ләкин безнең татарның үз юлы бар. Без сазда җырлаган вакытта, инде аның җитәкчесе, зур җитәкчесе, искиткеч талантлы кеше. Аннан да талантлы минем музыкантны күргәнем юк, ишеткәнем юк. Менә Мәскәүгә баргач та теге нидә шул Всероссийский фестивальдә катнашкан вакытта төрле союздаш республикалардан киләләр бит. Килсәләр, молдаваннар килә, нинди генә юк виртуоз аларның баянчылары, молдаванецка уйный торган сыдырып уйныйлар. Ләкин Рифкать Гомәров уйнаганда, ак бая белән уйнаганда, аның бармаклары юан иде, шундый калын име, шаклар катып, они шуны карап торалар. Үзебезнең баянист шул хәтле виртуоз. Именно, ну, моны что ты будешь делать, диләр. Баянда уйнап, уйнап гына түгел, әй бит. Баянда җырлый иде ул. Җыр тавышлары чыга аның. Менә шундый шәхес, ул бит Илһам Шакировка уйнаган беренче баянистларның берсе. Менә нинди зур кеше аны җитәкче иде саз ансамблен. Әй бит, ничәшәр, сигезәр, уникешәр тавышка таралып китәләр, әй бит алар, әй бит. Саз ансамбле югарылыгына җиткән ансамбльләрдә юк. Һәм башка төрле коллективларда күрмим мин менә. Ул сокландыргыч ул. Мин аларга бик үк исем китмәде. Әйе. Чөнки ул, ну, ул бер ниндидер кырын нинди күркәм ансамбль име, күркәм яңгыраш. Ләкин бит аның эчтәлеген аны аңларга кирәк, нәрсә турында җырлыйлар бит. Безнең җырларда бит, элекке җырлар бит алар менә әйтик, алар бит тәрбияли. Менә тәрбия ягына кирәклеге турында, әһәмият турында уйлаган вакытта үзебезнең җырлар әлбәттә. Ә аларны тыңларга кирәк, әйе, аларны тыңларга кирәк. Аларга яраклашырга кирәкми. Алар безгә яраклашсын да, җырласыннар алар татарча. Ник без Битлз булып җырларга тиеш, әйме? Менә мин уйлап куям, үзлегемнән генә барлыкка килгән минем фикер. Әгәр дә безнең Әлфия Абзалова Америкада туган булса, всемирно известный, иң югары, иң югары дәрәҗәдә җырлаучы булачагын мин көн кебек күреп торам. Беләсең, миңа әйтәләр, син бик шугыйң диләр. Бер дә шук Лыгын мин хәтерләмим, мин беләсеңме? Шул шулай булгандыр мендер инде, име? Ни өчен мин аны хәтерләмим? Чөнки моның нигезе бар, әйбит. Мин шук булырга, димәк, тырышмаганым да. Шулай булган ул, әйбит. Минем әбием, Мәликә әбием, әтинең әнисе, бик шук инде, әлбәттә. Бабай да шук, әйе. Әти бик җитди кеше инде, әни укытучы кеше. Шуклыкларын күрмим. Ләкин шундый менә бабай әбинең шуклыклары, без инде алар тәрбиясендә күбрәк үсәбез, авыл җегетләре булгач инде, авыл малайлары булгач, әйбәт. Шундый ниләре бар. Шуклык нәрсә дә аннан соң, 20 яшьлек булган вакытта да. Мин ул вакытта мөгаен туры телне тик тотмаганымдыр. Әйтәсен әйтеп калган, куйганмын. Дуслар әйтәләр, хәзер чыгар, шулай дип әйткәнең, болай дип әйткәнең дип әйтәләр. Алар истә тота. Кайвакытта тел бик усал да булган икән минем әйме. Шуңа күрә онытмыйлар икән, әйбит вакытында әйтеп. Ну, шәп, бөтенесе дә дөрес. Дөрес булган ул, әйбит. Дөрес булган. Менә шуңа кайбер шигырьләр дә язылган икән ул вакытта. Әйе, миңа инде классташ кызлар китереп бирделәр соңыннан. Шактый гына җитди, әйе, өлгергән шигырьләр булып чыктылар алар. Ә мин аларны яза торган идем. Теге яз көне бигрәк язасың инде. Яз көне мин сиңа әйтим, яшереп, блокнот, бер блокнот язган идем мин аларны. Әйе. Ләкин мин оялчан идем бик каты. Бик каты оялчан, әйе. Моннан миңа күчеп килә, кызлар, гашыйк булып интегәсең, әйе. Шулай итеп язасың инде. Әйе, мәхәббәт шигырьләре. Мин аны язадыр идем дә җыртып атадыр идем. Яза идем дә җыртып ата идем. 11 класста укыган вакытта безнең класс җитәкчебез Зиятдин Билалович иде. Баянда классикада Сәйдәш көйләрен уйныйдыр иде. Мин инде ул җырларны, ул җырларны, аның Сәйдәш җырларын җырлый идек һәм без концертлар куя идек. Безнең укытучыларыбыз безнең концертларга бергәләп йөри торганнар иде безнең белән. Авылларга оештыралар, алар оештыра, без җырлый торган идек. Хорлар бар иде, Гөлчәчәк дигән бер бик яхшы профессионал җырчы да бар иде. Менә шушылар мөгаен тәэсир иткәннәрдер. Мин бер нәрсәдән куркмыйм хәтта. Хәтта, әйе. Соңгы юлга китәр булса да куркмыйм. Бу нәрсәдән. Оптимист. Без генә китмәгән, фиргавеннәр дә киткән. Дөнья шулай. Әгәр дә китмәгән булса берәү дә бу дөньядан, әйбәт. Әй, без тумаган булыр идек. Әйе. Була по блату яшәрләр иде. Гел гомерлек. Әйе. Аның өчен яхшы кәефтә булу өчен эшләргә кирәк. Үз эшеңне яратырга кирәк. Әйе бит. Ул эшең синең, менә мин һәрвакыт әйтәм. Син эшләгән вакытта, ул җырчыларга да карата әйтелә, ул язучыларга карата да әйтәм мин. Син нәрсә гамәл кылсаң да, нинди гамәл кылсаң да, син уйларга тиеш. Бу синең гамәлең, кечкенә генә булса да, җит, син аны бик үк әһәмиятле түгел дип уйласаң да, барыбер уйлап эшләргә тиеш. Ни өчен? Бу синең милләтеңә ярый торган әйберме? Әйбәт. Әгәр дә аны уйлый белмисең икән милләт дәрәҗәсендә, синең авыл егете, авылыңа кайткач нәрсә әйтер авыл халкы синең болай кыланып йөрүеңнән, әйтик. Анда теләсә нәрсә язуыңнан, әйбәт, җырлавыңнан, әйбәт. Әгәр дә аны да белмисең, әти, әниең алдында пүчтәк нәрсә белән шөгыльләнмисеңме? Шуны уйла. Әйбәт. Менә шушылардан азат булсаң гамәлләреңдә, әйбәт. Син менә дигән кеше буласың. Әй, син кәефле буласың, син үзеңнең нәрсә эшләгәнеңне беләсең, әй, син урамда яратып кочаклап алалар, әй бит, шул хәтле кочакта гына йөртәләр, күңелләре белә кешедә. Син кирәкле кеше икәнне беләләр. Әй бит, син мәртәбәле буласың, син дәрәҗәле буласың, әй бит, кайсы урында эшләсәң дә. Аның көен язды Рөстәм Вәлиев язды. Ул миңа аны күрсәтте. Башка сүзләр иде. Башка сүзләр. Рөстәм әйтәм, әйбәт көй, әмма ләкин моның припевы юк. Кульминация не набирает, мин әйтәм. Ни дип белмим, кульминация ясап бетерә алмый җыр. Әйбәт. Мин әйтәм, менә мин сиңа язып бирәм. Кил син, кил син, үзең кил, яратам шуны, кил син, кил син, үзең кил, әлегә соң түгел дигәнне. Менә шушыны куш. Менә күрәсеңме, мен әйтәм, теге нидә җырла, җырлап бар да, и монысын сразу. Ул сразу тегесен җырлады да, запевныймы. И тегесен сразу җырлап куйды. Шушы. Анда ничего думать было, эми теге урысча әйтмешли. Уйларлык та түгел, сразу ертып китә ди. Килсин, килсин. Менә шушы килсин, килсин дигән юллар бу җырны менә тиешле дәрәҗәсенә җиткерде. Менә шулай иттереп бу җырны Әлфис Кыямов алды бит инде, җырлады һәм танытты. Һәм аның тавышына да, аның тормышына да, аның вообще менә бөтен нигенә, халәтенә туры килә торган җыр иде ул. Мин аны бик яхшы беләм, Әлфисне. Без инде аның белән концертлар да куеп йөрдек. Хәмдүнәләр белән концертлар куеп бирдек. Менә дигән баянист, менә дигән җырчы ул, тавышы әйбәт. Сылукай дигән җырларны җырлый, Кара урманнарга хәтле җырлый үзенчә. Менә дигән тавышлы. Бу әйтә миңа, Алмаз ди, бу эстрадада йөреп гаиләне туйдырып та булмый ди, торыр җире дә юк ди, тормышны корып булмый ди инде. Акча да юк, ни дә юк монда. Миңа китергә кирәк, заводка китермим мин мөгаен. Мин яхшы специалист ди, анда эшләрмен, нитермен. Туктале, мин әйтәм, мин бик тә ниттем, борчылдым аның өчен. Карале, мин әйтәм. Шулай иттереп, мин әйтәм, менә син күрсәттең бер көй, аннан соң мин мен тагын икене күрсәтәм сиңа. Ике күпмени җыр, ике тагын җыр көй бирсәң. Мин әйтәм, өч көй була, өч җыр була. Син шуларны җырласаң, бәлки алдырып китәрсең, диде. Һәм менә шушы җырны ул шушы җыр белән алдырып китте. Эстраданың икесен дә җырлады. Зәй, Газзә, Газзә, кызлар матур бездә, туйлар булыр көзгә дигән бер ни шундый кайфовый бер җыр бар иде аның, әйбәт. Аннан соң сагындырма Гөлфиям, ялындырма Гөлфиям дигән әйбәт. Алар өчесе тиң популяр булып китте. Ә менә бу килсин, килсин, үзең кил. Әйбәт, сине көтәм дигән җыр бик популяр булып китте. Аның белән без аннан соң концертлар куеп бирдек ул группага, ул безне җыйды. Рөстәмне дә алды, мине дә. Шулай иттереп концертлар куйдык, бер ел йөрдек тә, аннан соң шушы җыр өчен генә чакыра башладылар аны. Әлфис кил, күпме сорыйсың, шуның хәтле түлибез. Күпме сорыйсың, җаный, шуны гына җырла, икешәр, өчәр тапкыр җырлаталар иде ди. Аннан соң инде мин язып яздым, син кил, син кил, сингә үзем киләм дип. Үзем киләм дигәне. Аны Рая җырлап талды. Яннарыңда йөрим, үзем шуны белмим, яратасың микән, әйтмисең. Карашыңнан тоймыйм, әллә ниләр уйлыйм, ник җил булып назлап китмисең. Аның фаразлый беләсең ничек? Барыбер татар әдәбияты, татар язучылары дөньяви мәйданга чыгачак барыбер. Ачык күрәм мин аны. Һәм шулай булачак.